Исәнмесез? Хәерле көн. Мин Казан дәүләт университеты доценты һәм Татар дәүләт гуманитар педагогика университетындагы мәгарифтә информацион технология кафедрасы мөдире Галимҗанов Әнис Фуат улы. Мин бүген сезгә информатика буенча лекция укыячакмын. Без анда кайбер төп алгоритмларны караячакбыз. Хәзер лекциянең үзенә күчик. Лекциянең темасы төп алгоритмнар, рекуррент бәйләнешләр һәм аларны файдалану. Лекция киреше алдыннан башта biz кайбер сорауларны ачыклап китик. Сорауга мөмкиннәр. Нәрсә кирәк ул информатика һәм нәрсә кирәк ул информатиканы татарча укыдык? Беренчесе. Европа парламент тарафыннан 2006 елның 18 декабрендә кабул ителгән тормыш дәвамында уку белем алу өчен кирәкле төп компетенциягә түбәндәгеләр керә. Беренчесе. Туган телдә аралаша алу. Икенчесе, чит телләрдә аралаша алу. Өченчесе, математик культура һәм фән һәм технологияләрдәге төп компетенцияләр. Өченчесе, компьютер санак культурасы. Дүртенчесе, уку өйрәнү күнекмәләрен үзләштерү. Бишенчесе, социаль һәм гражданлык компетенцияләре. Алтынчысы, яңалык, эшмәкәрлеккә әзерлек һәм соңгысы, мәдәният өлкәсендә хәбәрдарлык һәм андагы мөмкинлекләрне реализациялау. Күргәнегезчә, биредә беренче урында туган телдә аралаша алу. Һәм соңгы урында да түгел, дүртенче урында компьютер санак культурасы тора икән. Шуңа күрә хәзер вакытта информатиканы белү ул тормыш таләбе. Икенче сорау. Ни өчен без информатиканы татарча укырга тиешбез? 2007 елның 13 сентябрендә Берләшкән Милләтләр оешмасының Генераль Ассамблеясы төп халыкларның хукуклары турында декларация кабул итте. Россия тарафыннан хупланмаган бу декларациядә түбәндәге мадда бар. 14нче мадда. Беренче, төп халыклар туган телдә белем бирү тәэмин итүче уку йортларын һәм белем бирү системасын төзергә һәм алар белән идара итәргә хукуклы. Бу аларның мәдәниятына, уку укытучыларына ярашлы булырга тиеш. Икенче, төп халык вәкилләре, бигрәк тә балалар барлык формада һәм барлык дәрәҗәдәге дәүләти белемне нинди дә булса дискриминациясыз алырга хукуклы. Һәм өченче, дәүләт төп халыклар белән бергә төп халык кружотларга, бигрәк тә балаларга үзләренең опшеннарына читтә яшьләр дә үзләренең туган телендә белем алуны тәэмин итә. Димәк, информатиканы, математиканы, физиканы һәм барлык фәннәрне татарча уку ул сезнең безнең хукугыбыз. Һәм татар теленең төгәл фәннәрне, шулай ук шул исәптән математиканы, информатиканы укытуда иң уңай, иң яраклы икәне инде исбатланган фән яктан. Шулай итеп, без лекцияның темасына күчик. Рекуррент эзлеклелекләр. Менә без бүген шушы эзлеклеләр ярдәмендә кайбер киң таралган мәсьәләләрнең чишелешләрен караячакбыз. Нәрсә ул? Рекуррент бәйләнешләр функция кыйммәтләрен кечерәк номерлы аргументлар өчен исәпләнгән кыйммәтләр ярдәмендә исәпләргә мөмкинлек бирә. Мәсәлән, әгәр дә 0-нче, 1-нче, 2-нчеләр өчен инде алар исәпләнгән икән, без шулай ярдәмендә 3-нче, 4-нче, 5-нче һәм башкаларны исәпли алабыз. Ягъни зуррак номерлы кыйммәтләрне без кечерәк номерлы кыйммәтләр ярдәмендә исәпли алабыз дигән сүз. Рекуррент эзлеклек мисалы ул Фибоначчи саннары эзлеклелеге. Бирдә мин китердем кайбер китапларны, бу эзлеклелек сурәтләнгән Кнут, Грехем һәм башкалар. Сез ул китаплардан булар турында күбрәк теоретик материал ала аларсыз. Без аны мисал сыйфатында карап китик. Фибоначчи эзлеклелеге саннары түбәндәге бәйләнешләр ярдәмендә исәпләнә. F00, F11, калган Fn-нчылар ул Fn-1 плюс Fn-2, n дигез 2 һәм башкалар дигән закончалык буенча исәпләнәләр. Ягъни ул вакытта безнең F2 0 плюс 1 1 була, F3 1 плюс 1 2 була, F4 1 плюс 2 3 була һәм башкалар. Бирдә Fn эзлеклелекнең n-нчы буыны. Рекуррент бәйләнеш урынына кай вакыт кайтма бәйләнеш яисә рекурсив бәйлелек
терминлары да кулланыла. Мисал карап китик. Мисал, натураль n саны кертелә. Димәк, шушы n саны кертелгәннән соң Фибоначчи эзлеклелегенең n-нче буынын табарга. Без бу мәсьәлә шешелешен башта блок схемада карарбыз һәм аны аннан соң хәзерге вакытта иң киң таралган программалар телләренең берсе Паскальда аның программасын карап китәрбез. Димәк, менә бу блок схема. Белгәнегезчә, башта куела программа башы менә шушындый символ ярдәмендә, аннан соң кертү саннарны менә монда, аннан соң инде гамәлләр шушындый турып почмаклары алына һәм тармаклану түйіннері менә шулай ромбыларына күрсәтелә һәм аннан соң инде программа үтә шулай. Димәк, n кертелә, башта безнең U00-га тигез, V1-га тигез, беренче номер һәм әгәр дә безнең чираттагы K номеры n-нан кичерәк икән, ул вакытта без чираттагы V дигән буынны V плюс U буларак исәплибез. Исәплибез дә аны экранга яки кәгазьгә чыгарабыз да. Аннан соң менә ихтирак итегез әле. Монда без менә шу U-ны карагыз әле. У безнең иң беренче, шулаймы? V иттерәбез. V-ны W иттерәбез. Ә без W-ны әлегенә исәпләгән идек, шулаймы? Һәм номерны бергә арттырып, кирегә менә шушы исәпләүне дәвам иттерүгә күчәбез. Бу Фибоначчи саннарын экранга чыгару K-ннан кичерәк булган вакытта дәвам итә һәм K-нга тигез булгач, ул туктала һәм менә монда программа ахырына китә. Әйтеп килгәнчә, монда бердә искәрмә. Без беренче рекуррент бәйләнешен түбәндәге рәвешкә китердек. U0-га тигез, V1-га тигез һәм W, V плюс U-га тигез. Ягъни, эзлеклелекнең чираттагы буынын тапканнан соң мәгълүмат алмашу башкарыла. U-V-га тигез, V W-га тигез. Ягъни, элекке нәтиҗәләр истә калдырып барылмый. Чөнки чираттагы сан табу өчен ике алдагы буынны безгә белү җитә. Без шул ике алдагы буынны гына истә калдырып барабыз. Һәм бу машинаның хәтерен кирәкмәгән мәгълүмат белән тутырмау өчен кирәк. Бу стандарт алым шуяк элекке исәпләү нәтиҗәләренең барысында хәтердә тора кирәк булмаганда кулланыла. Программа белгәнегезчә, хәзерге вакытта инде визуаль исәпләү мөхитлары кулланыла. Аларның берсе Delphi. Delphi мөхитендә без Object Pascal программалау телен кулланабыз. Ул шулай ук киң таралган. Шуңа күрә без бирдәге мисалларны Object Pascal Delphi-дә китерергә булдык. Димәк, артык кирәксез вакытла тутырмас өчен без консоль кушымталарын карабыз. Димәк, Delphi-дә консоль кушымтасын төзү өчен File, New, Other сорак пунктларын һәм Console Application шаблон сөйләргә кирәк. Аннан соң безнең алда диалог тәрәзе пайда була. Шул диалог тәрәзендә без менә хәзер күрсәтеләчәк программаны язабыз. Менә ул программа. Димәк, Aptab консоль программаның консоль режимында эшләнгәнен күрсәтә. Uses utils, ягъни бу безгә кирәкле булган стандарт модульләрне таштыра. Игълан итәбез үзгәрешләрне KN бөтен типтагы, U, V, W шулай бөтен типтагы. Без чыгарабыз N тигез була дигән чакыруны, ягъни экранга N тигез чыгачак. Аннан соң N-ны кертәбез дә программа эшли башлый. U0-га тигез, V1-га тигез, K1-га тигез һәм K-N-нан кичерәк булганда цикл дәвам итә. Менә циклның җисеме бигендә N арасында. Башта без чираттагы буын W-ны исәпләп табабыз. Аннан соң аны экранга чыгарабыз. Менә монда F һәм K2 дигән менә бу K-нче номер. K-нче номер өчен без 2 позиция бүлеп бирдек. Аннан соң инде без бу FK-ны чыгарып экранга, W аның кыйммәте, ул әлегә исәпләнгән иде. Шуннан соң без үзләштерүләр ярдәмендә яңа табылган кыйммәтләрне куябыз.
W-ны V-га, U-ны V-ны qo'yamiz, ya'ni biz 2ga sho'shtirib boramiz. Odim nomeri 1ga orta ham sikl davom etadi. Reglen deganimda bor operator narsa kerak bo'ldi. Delphi muhiti agarda javobni chiqarsa konsol rejimida, u tarazini yopib qo'yib ham biz javobni ko'ra olamiz. Shunga ko'ra reglen degan operator biz nindi bo'lsa da tugmaga bosqancha u ekranni javobni tutib turga yordam etadi. Mana shunga kerak bizga. Hozir esa mana shu rekurrent izlikliklar yordamida biz qo'y bir tip algoritmlarni qarashga ko'chamiz. Demak, eng keng taralgan masalalarning birisi ul berilgan izliklikning summasini topish. Eng keng taralgan masalalarning birisi ul da bo'lsa berilgan izliklik elementlarining summasini topish. Ya'ni masalan nendidir AK, ya'ni A1, A2, A3, AM sonlari berilgan bo'lsin. Ham bizga ularning summasi kerak. SM tegiz bilan bu summa belgisi bu anglata A1 plus A2 plus A3 plus AM deganni. Demak, mana shu summani bizga hisoblashlar kerak. Biz summani tuvandagi rekurrent bayinlik ravishida yoza olamiz. S0 0 ga tegiz SM tegiz bo'ladi SM minus 1 plus AM. Ya'ni M-nchi bu'in M minus 1-nchi bu'inga shiratdagi M AM M-nchi bu'inni ustab topilar ekan. Mana bu bizning bular endi rekurrent baylanish bu'ini. Bizning summada borligi n element. Bundan biz tubandagi algoritmni topamiz. Boshda biz A1, A2, AN elementlarini kiritamiz. Ondan so'ng S boshda 0 ga tegiz, K1 ga tegiz. Ya'ni bizning birinchi element kiritiladi. K n dan kichikroq yoki tegiz bo'lganda davom etamiz. S ga qo'shamiz. Shiratdagi A, K elementin sonog'ishni birga orttiramiz. Ham K n dan kichikroq yoki tegiz bo'lganda biz bu prosesni davom etamiz. So'ngidan S ni biz ekranga chiqaramiz. Birida narsa aytib bo'ladi. Biz birida mana shu S ko'zanagin to'plag'ich deb qaraymiz. Ham biz ona istab boramiz. Mana shu A, K elementlarini boshda A1ni ul bo'shiga, ondan so'ng A1 bo'ldi, A2ni istaymiz, anlara A3ni, A4ni, A5ni, ANni. Matematikdan qaraganda mana bu operator, mana bu shoqmoq ul ma'nosiz. Nechiginde S tegiz bo'la olsin, S ga A, K ni qo'shqanga tegiz tugul. Mana bu informatika yog'idan, ya'ni sanoq fanlar yog'idan shuni anglatadi. Biz ilk S bo'lgan ko'zanakka A, K'ni istadik, ham S ning qiymati mana shu yangi qiymatga tegiz bo'ldi. Buning programmasini qaraylik. Misol, nindidir n soni kiritiladi. Mana bunday summani hisoblarga. Qarag'izlarda K birdan boshlab n ga xatli biz topamiz 1 bo'lgan K kvadrat degan bunlarning summasi. Ya'ni 1 plus 1 bo'lgan 2 kvadrat 4, 1 plus 1 bo'lgan 2 kvadrat plus 1 bo'lgan 4 kvadrat ham plus 1 bo'lgan n kvadrat. Mana shu misolni ishlaymiz. Onun blok sxemasi endi sizga tonish deyarlik. Birida borlik yangi bu'ingina hisoblanadi. Mana u f tegiz 1 bo'lingan k topqir k Pascal tilida kvadratlari yo'q. K topqir k deb yoziladi. S o'zining qiymatini f ga orttira, sonog'ich birga orta, ham biz bu amalni k n dan kichikroq yoki tegiz bo'lgancha davom etamiz. Buning Pascal programmasini qaraylik. G'adatdagicha boshda chaqiruvchi chiqariladi, n tegiz bilan n ni kiritamiz.
S başta 0'ga tegiz, K 1'ga tegiz, hem K kişirek N bulğanışı mına while cikli ol. Bu all şartlı cikl deyip atala mına bunun şartı mına şuşunda aldında tura. Biz utimiz cikl jisimin, ciklının jisimi begin bile end arasında. F tegiz bula 1 bilen K kvadrat. S tegiz bula S plus F. K 1'ga arta hem cikl devam eder. İhtibari tegiz. Mına bir aytip kettim endi. Pascal'da özleştirүү operatoru mına mında 2 nokta hem tegiz deyip yazılı. Bu indi tegizlik operatoru tugul. Mına bu elek S bulgan kuzelekke biz naşı S'nin iski kıymeti plus F'ni yazabız degan söz. So'ndan S çıgarıla ekranga sıkıltkan so'ng ekranni tutup turu için readline yazabız hem programı tamam. Biride bir iskermeni qarab ketmek kerak. Mına biz yazdık F özleştire 1 bölüngen K kvadrat degan everni. Çünkü aritmetik anlatmalarda bütün konstantlar bilen işlaganda ihtibarlı bulu suralı. Mesela 1 bölüngen 5 tipindagi anlatmalarını 1,0 bölüngen 5,0 rəvişinə ketiru lazım. Bu vaqtda amellerinin real sonlar bilen başqarılığı onu ko'rsatadi. Mesela C yoki Fortran tilinde bilan bunday anlatma 2'den plus 2'den 1 0 bo'ladi. Chunki misla butun. O endi butun degan so'z. Pascal'da bu hal belgili yo'q, lekin ko'nigirga yaramay, shunga ko'ra mana shunday ravishga avrildiruv u endi programmalar kulturasini ko'rsatadigan ayber. Shunga ko'ra shunday yozuv aybetrek. Bu programning tog'in bir variantini odamli siklini qarab ketdik. Aytganimcha endi biz o'tganda qaragan edik all shartli siklni. Mana bunday bo'ladi. Birida o'tgandan ayirmalı olarak mana bunday sikl qo'llanildi. For K tegiz 1dan n-ga xatli F tegiz 1 bo'lingan K kvadrat K topqir K S tegiz S plus F endi. Mana ko'rdingmi? Birida K 1dan boshlab n-ga xatli ekani oshiq ko'rsatilgan endi. Bunday sikllar bu uchroqda agarda biz necha bunning summasini to'g'ri kerak bilsak, necha element bilan nindidir g'amal boshqarga tegishligini bilsak, mana shu shunday odamli sikllarni, sonog'achli sikllarni qo'llanuv belgili joylaroq. Tog'in bir misol qarab ketdik. En sona kiritiladi. Mana shu shunday summani to'g'ri. Ko'rganingizcha, birida summa elementi, ya'ni qo'shiluvchi qatlovliroq -1 ning k-ni raysi bo'lingan 2k plus 1 topqir k. Qarab ketganini ishlaganni blok sxema belgili naq shu shunday ravishda bo'la, birida birgina narsaga e'tibor etish so'raladi. Mana qarag'iz hali. Birida biz -1 ning k-ni raysi mana bunda ko'rsatilgancha, mana daraja ravishni ko'rsatmadik. Mana agarda mana shu summa elementi birsi teskari ekan, ondan shiratdagi summa bo'ladi. O'ng'ayning kursi teskari bo'ladi. Ya'ni oldagi element ortdagisini -1 ga topqilab topiladi. Shunga ko'ra biz bu yerda mana buni endi ko'zda tutdik. Masalan, F tegiz -F. Ya'ni elek bo'lgan tomg'ani, mana u bizning tomg'ani rolini o'ynata F. Boshda 1 yo'q, ikkinchisi -1 bo'ldi. Undan so'ng -1 yo'q, +1 ga aylandi. Mana tomg'ani biz kirisini o'zgartiramiz. Bundan so'ng endi boshida standart S tegiz S plus F bo'lingan 2k plus 1 topqirlan k. Sonog'ach bir arqali ham bu siklni davom etamiz degan so'z. Mana birdan bir o'zinchalik, mana bizning tomg'a rol o'tavchi F ning tomg'asini har vaqt keyinga olishtirib turib. Bu olimda programmada keng qo'llaniladi. Tog'in bir qatlovli misolni qaraylik. En soni kiritiladi. Mana shunday qatlovligina summani hisoblarga masalasi qo'yiladi. K faktorial
Бүленген 2-ден 1 плюс 3-ден 1 плюс 1 бүленген k плюс 1. Нәрсе бұл k факториал? K факториал ул 1 тапқыр 2, тапқыр 3, тапқыр 4, тапқыр 5, тапқыр k дегенні аңлата. Яғни 3 факториал ул 1, тапқыр 2, тапқыр 3, деген 6. Һәм башқалар. Бұл сумманы есеплегенде біз рекуррент бәйләнешләрне 2 тапқырда кулланырбыз. Сумманың гомуми буын FK тигез була AK бүленген BK рәвешендә язык. Биредә AK K факториал, BK ул безнең инде ваклагыч. AK ваклаучы, AK санаучы була, шулаймы? Түбәндәге рекуррент бәйлекләр үтәлә. A1 1-гә тигез, AK тигез була AK минус 1 тапкыр K. Чөнки 3 факториал тигез була 2 факториал тапкыр 3 билгеләмә буенча. 4 факториал тигез була 3 факториал тапкыр 4 һәм башкалар. Инде BK-ны табу тагында җайлырак. Башта 2-дән 1, BK була BK минус 1 плюс 1 бүленгән K плюс 1. Димәк, бирдә һәр элемент тапканда да безгә рекуррент бәйләнешләр ярдәмгә килә икән. Моның блок схемасы инде безгә таныш схема. Менә монда без табабыз. Башта A-ны рекуррент бәйләнеш буенча, димәк, ул безнең яңа A иске A-ны менә шушы K-га тапкырланган тиз, монда факториал табыла. Б инде иске B-га 1 бүленгән K плюс 1-гә тигез. Аннан соң F, ягъни яңа буын табыла, сумма табыла, шуның рекуррент бәйләнеше санагач арттырыла һәм K n-га тигез K n-нан артык булгач, безнең бу S экранга чыгарыла. Моның Pascal телендәге программасы менә монда булачак. Шул ук блок схеманың Pascal телендә язылышы, бирдә без A, B, F, S-ларны икешәрле төгәллек дип игълан иттек, чөнки әгәр дә без аларны гади реаль саннар дип игълан итсәк тә, программа үзенчәлекләре буенча Pascal аларны бары икешәрле төгәллек белән исәпләр иде. Димәк, башта без n-ны кертәбез. Сорыйбыз n тигез була дип башта n-ны кертәбез. Аннан соң s0-га тигез A1-гә тигез факториал кыйммәте, B0-га тигез сумма кыйммәте. Менә игътибар. Тапкыр чыгышның баштагы кыйммәте һәр вакытта 1 була. Без 1 тапкыр аннан соң дип шулай куябыз. Сумманың 0 була. Аннан соң бирдә кулланабыз. Без санагыч циклны A тигез A тапкыр K, B тигез була B плюс 1 бүленгән K плюс 1, F түзә A бүленгән B, A бүленгән B һәм S шулай исәпләнә. Менә тагын бер тапкыр әйтеп китәм, биредә без рекуррент бәйлекләрне A-ны тапканда да, B-ны тапканда да кулландык һәм шулай ук S-ны тапканда да шушы ук рекуррент бәйләнешләр кулланыла. Игътибар, A үзләштерә, иске A үзләштерә, яңа үзләштерә, иске A тапкырланган K. Яңа B үзләштерә, иске B плюс 1 бүленгән K плюс 1 һәм S яңа S, иске S плюс F. Цикл K тигез n булгач бетә һәм без Sn кыйммәтен экранга чыгарып Димәк, экранны без җавапны карап язып алганчы тотып торырга ярдәм итә, инде әйтеп киткәнемчә. Суммаларның шиклеләре генә түгел, шиксезләре дә була. Шиксез суммалар шуны Кнутның «Искусство программирования для АВМ» бәненче том «Основные алгоритмы» дигән китабында калган. Ул китап интернетта бар, кирәк булса эзли аласыз. Һәм без Абрамов, Гнездилова, Капустина, Селин китапларында бирелгән бер мисалны карап китик. 119-нчы Б мәсьәлә. Бирелгән шиксез сумманы ниндидер бирелгән эпсилон төгәллеге белән исәпләргә. Менә нәрсә дигән сүз бу? Безнең, димәк, сумма бирелә. Ул сумманың әгәр дә шиксез сумма икән,
Әгәрдә аның буыннары n, ягъни номер артканда 0-га омтылмыйлар икән, ул сумма тарала дип атала. Ягъни ул сумма юк. Әгәрдә менә шушы буыннары абсолют кыйммәте ягыннан 0-га омтыла икән, ул шиксез сумманың кыйммәте бар. Менә без шушыны исәпкә алып, шиксез суммалар исәпләүне программаларбыз. Ягъни, әгәрдә чиратта кушылучы модуле буенча эпсилоннан кичерәк икән, без инде менә шушы буынга кадәр кушылган буыннарның суммасын шушы сумма кыйммәте дип кабул итә алабыз. Һәм менә шушы эпсилоннан кичерәк булган буынны да аннан соң килгән буыннарын да инде карамыйбыз. Менә шушы төгәллек ирешелде дип исәплибез. Карап китик. Мисал исәпләргә менә k бердән башлап шиксезлеккә хәтле менә бу шиксезлек дип атала. 1 бүленгән k тапкыр k плюс 1. Менә карагыз. Менә бу безнең сумманың гомуми буыны. Менә бу нәрсәне аңлата. Димәк, s тигез була. 1 бүленгән 1 тапкыр 1 плюс 1 плюс 1 бүленгән 2 тапкыр 2 плюс 1 плюс 1 бүленгән 3 тапкыр 3 плюс 1 һәм башкалар. Күргәнегезчә, k кыйммәте арткан саен менә шушы гомуми буын һаман кичкенәя бара һәм ул 0-га омтыла. Шуңа күрә без бу сумманың кыйммәте бар дип карыйбыз. Билгеле менә буларның 0-га омтылуы гына сумманың булуы өчен әле җитәрлек шарт түгел. Аның үзенең критерийлары бар. Ул мәктәп программасына керми. Менә бу бирелгән сумманың кыйммәте бар, аны исәпләп була. Шуңа күрә без әле генә китерелгән үзлекне, ягъни менә шу ташланучы буыннарның эпсилоннан кичерәк булганын без хәзер кулланырбыз. Моның блок схемасы булай языла. Димәк, башта без кертәбез безнең монда төгәллекне, эпсилонны, менә бунда эпсилон кертелә, эпсилон. Ягъни шул эпсилон төгәллек белән без исәплибез дигән сүз. S 0-га тигез, f башта 2-дән 1-га тигез, ник 2-дән 1 ул? Чөнки без менә монда k тигез 1-га булган сумманың кыйммәтен инде куйдык 2-дән 1 дип. Так, бу башта димәк беренче буын, беренче сумма. Без шуңа күрә икенче буыннан башлыйбыз. Димәк, s тигез була, s плюс f, менә безнең f 2-дән 1-га өстәлде. Чөнки башта s 0-га тигез, менә s беренче безнең 2-дән 1 була. Яңа буын исәпләнә, арттырыла безнең k һәм карала f кичерәк эпсилон. Менә бу шакмак урынына эпсилон тора. Әгәрдә безнең f эпсилоннан кичерәк икән, димәк төгәллек җителде һәм s-ны исәплибез. Бастырабыз, экранга чыгарабыз. Әгәрдә инде f эпсилоннан кичерәк түгел икән, без яңа башта менә шу f-ны исәпләп, s-ны исәпләп, f-ны исәпләп, үзебезнең исәпләүләрне дәвам иттерәбез. Күргәнегезчә, биредә шарт циклның менә шу илмәкнең ахырында тора, артында тора. Шуңа күрә мондый цикл арт шартлы цикл дип атала. Ягъни башта җисем үтәлә, аннан соң инде шарт тикшерелә. Ул шарт үтәлсә, безнең циклдан чыгыла. Паскаль телендәге программа шушы блок схеманың реализациясе. Без башта эпсилонны кертәбез төгәллекне. Аннан соң инде башлангыч кыйммәтләр бирәбез. S 0-га тигез, F 0,5-ка тигез, K 2-га тигез. Һәм repeat until, менә карагыз, менә бу цикл, арт шартлы цикл. Менә арт шарты менә шунда. S тигез S плюс F тигез 1 бүленгән K плюс тапкырланган K плюс 1, K арттырыла һәм тикшерелә шарт. F эпсилоннан кичерәк икән, без
шығабыз һәм дәвам итәбез. Алай түгел икән, менә шу циклның җисеме дәвам иттерелә дигән сүз. Ол шартлы цикллардан айырмалы буларак, орт шартлы цикллар бер тапкыр булса да үтәләр. Чөнки ол шартлы циклларда әгәр дә кергәндә шарт үтәлми икән, без билгеле цикл җисемен, циклның эшен бер тапкырда үти алмыйбыз. Ә бердә без аны үтәргә мәҗбүр, чөнки монда шарт юк, шарт ахырда гына. Рекуррент бәйләнешләр тагын бер мәсьәлә шишкәндә, ягъни максималь һәм минималь кыйммәтләрне исәпләгәндә дә кулланыла. Мәсьәләнең куелышы булай. A1, A2, AN реаль саннары кертелә. Бу эзлеклелекнең максималь кыйммәтен табарга. Димәк, шу. Безгә менә шу Q кыйммәтен исәпләргә кирәк. Q тигез була максимум, AK. Менә ул булай дип языла. Мондый тамгалар кертик. QM тигез максимум, AK менә монда M. Ягъни мәсәлән безнең QM ул беренче M санның максимумы. Ул вакытта түбәндәге рекуррент бәйлекләр үтәлә. Безнең Q1 ул A1. Билгеле инде бер санның максимумы ул сан үзе. Ә QM ул алдагы M-1 сан һәм чираттагы M-нче санның максимумы. Нә карагыз, димәк Q2 тигез була Q1 өтер Q2. Ягъни мәсәлән, A1 A2-нең максимумы ул Q2 була. Әйнде Q2 A3-нең максимумы була. Ул Q3 һәм башкалар. Менә шушы рекуррент бәйлекне кулланып, без менә шушындый блок схема таба алабыз. Кертелә менә шу эзлеклелек. Башта максимум беренче санга тигез. Билгеле инде, без эзлекле рәвештә карап барабыз. Менә кайсы зуррак? A1 зуррак. A1 зуррак бит инде, зуррак. A1 үзе зуррак була. A1 үзе максимум шуңа күрә. Һәм икенче санны карыйбыз. Менә M2 тигез монда. Һәм M кечерәк яки тигез N булганда без дәвам итәбез. AM безнең менә монда дөрес түгел. Бу монда зуррак куела. AM зуррак куелдымы? Ул вакытта Q AM-га тигез. Ягъни менә моны ничек әйтергә була? Менә бу хатаны төзәтәрсез. AM зуррак Q монда тора. Моны ничек әйтергә була? Әгәр дә чираттагы каралучы сан агымдагы максимумнан зуррак икән, ул вакытта максимумның кыйммәте чираттагы AM санына алыштырыла. Әгәр дә алай түгел икән, ягъни каралучы сан менә шушы Q агымдагы максимумнан кичерәк икән, ул вакытта безнең максимум үзенең кыйммәтен саклый. Аннан соң без күчәбез чираттагы элементка һәм шулай иттереп без барлык саннарны караганчы, без менә шушы эзлеклекне карауны дәвам итәбез. Икенче вариант максималь кыйммәт һәм ул кыйммәткә ия булган беренче элемент индекс табу. Ягъни без ул кыйммәтне генә түгел, менә ул кыйммәткә кайсы элемент беренче булып ия икәнне табарга тиешбез. Ничәнче элемент? Билгеле ул вакытта безгә ул номерны истә калдырырга туры киләчәк. Тагын шул хата AM зуррак Q монда. AM зуррак Q булса без Q тигез AM яз, K тигез M. Менә монда күренгәнчә ниндидер бер K дигән безнең бар саклый торган күзәнәк, K күзәнәге. Без менә K күзәнәгендә саклыйбыз менә шушы максималь кыйммәткә булган элементның номерын. Менә монда ни өчен бар иде беренче элемент дигән сүз? Чөнки менә монда әгәр дә безнең менә шушы
Şirаттағы элемент шулай максимал екен, құны айым білен алыштыру болмай. Мұнда шынки зуррақ қыра тұра. Әгер да зуррақ екетеге сұрса, ол уақытта бізге соңғы максимал элемент қимметі болыр еді. Мұнда шығарыла, мұна шы максимал қиммет һәм К номері. Паскаль тіліндегі максимал элементні табушы программаны қорағаншы бізге массивлар темасын еске түшіп кету орынлы болар. Массивның нәрсе екенін бәлкі білесіздер, ол бір типлі элементлар таблицасы. Мәселен, аны бұлай деп иғлан етірі бұла. Var A array bir n of double. Квадрат жайларышындағы біз көрсетеміз индекс диапазонын A of сөзінен соң көрсетеміз біз. Бұл массив элементларының типін. Массив элементларын консольден кірту циклда башқарыла. Мәселен, әгер де бізге n дана элемент кіртіре керек екен біз башта, мәселен, өйдауыз. Экранға шығамыз. Right. AM 2 мұны қорек әлі көбірек. Мәселен, мұнда шыға башта нәрсе? Башта A шыға, аннары квадрат J шыға, аннары шыға M қимметі 2 орын білен, аннары шыға квадрат J, аннары тегіз бұла шыға. Һәм демек ол вақытта экранға A, мәселен, бір тегіз шығашақ. Һәм біз оның A1-ның қимметін кіртеміз де, Enterға басамыз. Ол вақытта мәселен A1-ның қимметі өзләштірілешек. Міне бұл шушылай язу, ол бізге элементларны кіртуіне оңайлата. Міне write экранға шыға тұрған демек мәлімет. Readline ол AM демек біз AM-ны кірдіп Enterға басабыз деген аңады. Программасы оның түвендегіше. Башта біз массив элементларын кіртеміз, міне мұнда. Соңынан максимал элементні іздейбіз. Қу башта біздің, демек, максимал башта бірінші элемент. Соңынан 2-ден башлап n-ға қатлы біз шағыштырабыз. Әгер де біздің қараушы максимум шираттағы элементтен кішірі екен, біз ол максимал элементні ағымдағы, міне шушы ағымдағы қараушы элементқа алыштырабыз. Шулай біз істе қалдырабыз, міне шу максимал элементнің номерында. Мұнда максимум өзі керек, мейін түгіл. Ізліклік элементларының топ қыршығышын есеплеу. Мәселе, реал санлар ізліклі кіртлі есеплерге міне мұндай топ қыршығышына. Міне бұл P харифі K тегіз бір PN, AK оңлата A1 топқыр A2 топқыр A3 топқыр AN дегенде. Мұна шулайып рекуррент бәйленішлер қолланып шешек. PM деп біз бірінші M элементінің топқыр шығышын белгілік. Ол вақытта түбәндегі рекуррент бәйленішлер өтелі. P01-ге тегіз PM-1 топқыр AM. Яғни M-ші топқыр шығыш M-1 топқыр шығышына M-ші топқырлашушыға топқырлап табыла екен. M1-ден ең қатылы. Міне бұл рекуррент бәйленішті біз қазір шулай өп. Блок схеманы өшінде қарап кетеріз. Нәқ шулай өп. Башта кіртілі біздің N элемент. Соңынан M-N-нан кішірек болғанда, міне шушы топқыр шығыш көзерегіндегі қимметіне AM топқыр арттыру бара. M+1-ге алыштырыла ширатты харадында, һәм бұл M-N-нан кішірек болғанда давам еттірілі. Ол шартлы цикл. Мұның Паскаль тілінде yazылышын біз yazық adımlı цикл білән, яғни M1-ден ең қатлы бара, башта біз кіртәбіз AM қимметлерін, анлары тапқыр шығышын есеплейбіз. For M тегіз бір to N, P тегіз P тапқыр AM, яғни P-ның яңы
qiyməti onun eski qiymətin ayımğa tapqırlanğa tegiz. Soңынан tapqır шығышының qiyməti ekranға шығарыла. Tağın bir məsələni qarab ketdik yolun ayından. Ezliklilik berilgan, ul ezliklilikning necha elementi berilgan P şartın qanoatlantiruvini toparga. Misal ravishida mana bu P şartın o'ng'aylik sharti deb qo'yib, mana shu real sonlarning nechasi o'ng'ay ekanini topaylik. Blok schema. Bir sonog'ich kiritamiz. D. U boshdan 0, ya'ni o'ng'ay sonlar soni bizning 0 ga tegiz. Barliq elementlarni qarab chiqamiz. Shu qarab chiqqanda qaraluvchi element 0 dan zo'rroq ekan, biz sonog'ichlar sonini 1 ga orttiramiz. Sikl davom etadi. Eng so'ngidan mana shu shartni qanoatlantiruvchi, ya'ni o'ng'ay sonlar soni ul ekranga chiqadi. Pascal programmasi bek g'odiy. Boshda elementlarni kiritamiz. Boshda o'ng'ay sonlar soni 0, qoriy boshlagancha qoriy boshlaymiz. Agarda am 0 dan zo'rroq ekan, biz o'ng'ay sonlar sonini 1 ga orttiramiz. Mana bu siklning ismi. Bunda begin endlarni qo'ymadik, chunki birgina operatorda if turadi. So'ngidan biz o'ng'ay sonlar sonini chiqaramiz ekranga. Ikkinchi variantda biz mana shu P şartın ayrim bir logik o'zgarishli sifatında kiritdik. P boolean. Mana bu bool o'zgarishlari bardik ikki qiymat true, durust ham false yolg'on qiymatlarini ola. Mana qaranglar bu yerda P tegiz bo'la am zo'rroq 0. Bek qiziq ko'rinishlaymi? Am zo'rroq 0 qiymatini o'zlashtirib P. Belgili, agarda am zo'rroq 0 bo'lsa, bizning P bo'la true. Durust. Agarda am zo'rroq 0 tug'il ekan, bizning P bo'la false, yolg'on. Mana agarda endi P bizning true ekan, u vaqtda bizning sonog'ich orta 1 ga. Mana D tegiz D plus 1. Mana bu yerda bek qiziq bir narsa aytib bo'laman. Qarang'iz ana. Mana sizga shuni so'rab beradi. 2 topqir 2 nechaga tegiz bo'ladi? 2 topqir 2 tegiz 4 nechaga tegiz bo'ladi? Mana shuni so'rab. 2 topqir 2 tegiz bo'ladi, 4 nechaga tegiz bo'ladi? Siz aytirsiz endi, nechaga tegiz bo'lsin? Menga javob berib bo'ladi. 2 topqir 2 tegiz 4 u anglatma. Birida tegizlik sharti tekshiriladi. 2 topqir 2 4 ga tegiz. Demak, bizning bu anglatmaning qiymati durust, ya'ni true. Ya'ni Pascal yog'idan qaraganda bu anglatmaga true, hammaning qiymati bor degan so'z. Mana bu yerda shuni P o'zlashtirib, am zo'rroq 0 qiymatini. Agarda P bizning durust ekan, u vaqtda D bizning olishtirila, o'zgartiriladi D plus 1 ga, ya'ni uning qiymati 1 ga orttiriladi. Naqdingdagi shaklda o'ng'ay sonlar soni 1 ga orttiriladi. So'ndan endi ularning soni chiqariladi ekranga. Mana bunda sikl ishida bor bu. Shog'ishtiruv ham D qiymatini D sonini to'plash. Uchinchi variantda bizning mana shu shartni tekshiruv funksiya ravishida yozilgan. Mana bu yerda P x double boolean, ya'ni bu qiymati agarda x zo'rroq bo'lsa, bizning P true, agarda x 0 dan zo'rroq tug'il ekan, u vaqtda bizning false. Mana bu qiymat funksiya qiymati hisoblanadi. Agarda u funksiya qiymati bizning true ekan, u vaqtda D bizning to'g'ri 1 ga orttiriladi.
Бұлардың барысында сіз соңынан өзіңіздің программаларыңызда қолдана аласыз деп ойлаймын. Рекуррент бәйләнешләрнең қолданылған тагын берсе, ул да булса күп буын кыйммәтен исәпләү. Күп буын, n-нче дәрәҗә күп буын, ул менә шулай языла. an x-ның n-нче дәрәҗәсе плюс an минус 1 x-ның n минус 1-нче дәрәҗәсе һәм плюс a0. Бирдә an коэффициентлар, x бирдә бәйсез үзгәрешле. Менә шушы күп буынның кыйммәтен бирелгән x өчен исәпләргә. Горнер схемасы шулай ук без кнутның икенче тамында таба алабыз. Ул күп буынны түбәндәге язып була. У x тигез була. Менә карагыз әле бирдә без a0-ны тышта калдырып, калганнардан x-ны җәятшына чыгардык. Менә шу җәяшендә шулай ук x җәяшенә чыгардык. Иштәге җәяшендә x-ны җәяшенә чыгардык. Һәм ул вакытта безнең un дигән кыйммәт менә ич була un an-га тигез, un минус 1 менә an x плюс an минус 1-га тигез һәм uk ул менә шушы k j-не плюс ak-га тигез булачак. Менә шулай итеп без рекуррент бәйләнеш язабыз. un an-га тигез, uk тигез була uk минус 1 тапкыр x плюс ak. Бирдә x-ның кыйммәте шулай булачак инде. K үзгәрә n минус 1-дән башлап 0-га кадәр. Күрәсезме? K монда кими бара. Һәм менә шушы әле генә табылган рекуррент бәйләнешне без менә түбәндәге блок схема белән күрсәтә алабыз. Кертелә коэффициентлар, кертелә x-ның кыйммәте. Һәм без бит инде біз артқа барамыз, k башта n-ны жүргәдек, шуннан k безнең кичкенәя бара. Шуңа шу k 0-дан зуррак яки тигез булганда без башкабыз. U-ны табыз. Теге элекке u тапкыр x плюс ak-га. Һәм моны дәвам итәбез k 0-дан зуррак яки тигез булганда. Дельфидә казу кушымтасы. Без менә шушындый бирелгән күп буын кыйммәтен x тигез 4 өчен исәпләү мәсьәләсен карыйк. Биредә аңламаган бер сез бәлки бер нәрсә бардыр, ул да булса массивны инициаллаштыру, массивка башлангыч кыйммәтләр бирү. Менә монда. Массивка башлангыч кыйммәтләр менә шушындый оператор ярдәмендә бирелә. Күрәсезме монда 16 минус 16 минус 3 1 менә алар. Менә алар шулай. Бирелде a0 минус 16-га тигез, a1 минус 10-га тигез, a2 6, a3 минус 3, a4 1. Endi bizning bunda duruşlama. Так, biz şuşu аңлатманың кыйммәтен 4 өчен исәплибез. Башта у безнең a-га тигез менә шу формула буенча. Соңыннан biz кулланабыз менә шушы циклны, for циклын, ләкин бу цикл элекке шикелле уңай үсешле цикл түгел, ул n-1-дән 0-га кадәр бара, адымының тискәре. Башта n-1 була, аннары n-2, аннары n-3, шулай 0-га төшеп бара. Без уны исәплибез менә шу рекуррент бәйләнеш ярдәмендә. Соңыннан у кыйммәтен чыгарабыз, циклында безнең бетә, аның бер генә җисеме, бер генә оператор. Һәм соңыннан у кыйммәтен без чыгарабыз экранга. Редлен куела инде гадәттәгечә экранны тотып тору өчен. Уңышлар сезгә.